Һәрбер кеше дә дин белән яши башларга тиеш билгеле бер вакыттан. Мәсәлән, без инде беләбез шулай бит. Кеше җир йөзенә туганнан килгәннән бирле ул Аллага ышанырга, аның кануннары белән яшәргә тиеш. Әмма кеше үз-үзенең холык-фигыленә, эшләренә җавап бирми торган вакыт бар. Бу балалык, сабыйлык чоры. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "7 яшьтән балаларыгызга намазны өйрәтегез, 10 яшьтән намаз укымаган өчен җәза бирегез" ди. Димәк, 7 яшьлек бала әле ул белмәсә, аңламаса үзенең нәрсә эшләгәнен, 10 яшьлек бала инде начарлык эшләсә, ул аны белеп эшли. Шуңа күрә дә без аны җәза бирә алабыз аңа. Димәк, менә шушы 10 яшькә кадәр укылмаган намаз, я булмаса кылынган гынахлар, ниндидер тәртипсезлекләр ул гынах булып саналмый. Ләкин инде 10 яшьтән соң бу гынах булып санала башлый һәм аның гамәл дәфтәренә языла. Ә менә 10 яшькә кадәр кешенең баланың намаз укуы, мәсәлән 5 яшьлек баланың намаз укуы, яулык бәйләве, бу аны өйрәтү булып санала. Ягъни ул үзенең олыгайган вакытына 10, 11, 12 яшенә кадәр шушыны өйрәнеп, 10 яшьтә бик җиңел генә дингә кереп китеп, аның белән яши башлый. Һәм инде шушы баланы кечкенә чакта өйрәтсәң яхшылыкка, аннан соң аңа яшәргә җиңелрәк була.